Исәнмесез, эфирда яңалыклар вакыты, студияда Лина Хәсәншина. Татарстан муниципаль берәмлекләре советы ассоциациясе рәисе Ознакайда. Әлмәт футболы шәһәребезнең яшьтәше. Колабызда этләр күргәзмәсе узды. Бүген 15 август көнне 11 сәгать 35 минутта Зәй Әлмәт юлының 78 километрында 1974 елгы Lexus автомобиле йөртүчесе 87 елгы ЗИЛ шоферы белән бәрелешә. Lexus артыннан барган Lada Granta автомобиле йөртүчесе дә куркынычсыз тизлек сайламый һәм ЗИЛ транспорты белән бәрелешә. Юл транспорт һәлакәте нәтиҗәсендә Granta автомобиле яна башлый, бер пассажир һәлак була. Машина йөртүче һәм 2 пассажир авыр тән җәрәхәтләре белән медицина оешмасына илтелә. По предварительным данным, водитель автомобиля марки Lexus RX 450 1974 года рождения не выбрал скорость, обеспечивающую безопасность дорожного движения, не принял мер к снижению скорости вплоть до остановки транспортного средства. В результате совершил касательное столкновение с автомобилем ЗИЛ под управлением водителя 1987 года рождения, который остановился для совершения разворота. После чего автомобиль Lexus по инерции совершает наезд на металлическое дорожное ограждение, разделяющее транспортные потоки, с последующим выездом на пол встречного движения. Далее, водитель автомобиля Lada Granta, следующий за автомобилем Lexus, также не выбрал скорость, обеспечивающую безопасность дорожного движения, не принял мер к остановке транспортного средства, в результате совершил столкновение с автомобилем ЗИЛ. В результате дорожно-транспортного происшествия автомобиль Lada Granta совершил сгорание, скончался на месте происшествия. Водитель и 2 пассажира данного автомобиля с тяжелыми травмами были доставлены в медицинское учреждение. Данные водители и пассажиров уточняются. На месте работают сотрудники госавтоинспекции. Обстоятельства происшествия выясняются. Ознакайга эшлекле визит белән Татарстан муниципаль берәмлекләре советы ассоциациясе рәисе Әгъзәм Гобайдуллин килеп китте. Ул район башлыгы Марсель Шәйдуллин озатуында районның кайбер социаль объектлары белән танышты. Сукайыш авылында төзелгән яңа авыл җирлеге советы бинасын ачу тантанасында да катнашты. Толырак Эльмира Шәрифуллина да. Авыл җирлеге советы бинасы заманча затлы итеп төзелгән. Әлеге төзелеш авыл җирлекләрендә башкарма комитет биналарын төзекләндерү һәм капиталь ремонт эшләре башкаруда республика программасы кысаларында алып барылды. Бу авылда программалар нигезендә бик күп эшләр башкарды. Һәрбер авылда шундый эшләр башкарыла. Шулай ук программа нигезендә авылда күп фатирлы йортларны, ишек алларын төзекләндерү дәвам итә. Татарстан муниципаль берәмлекләре советы ассоциациясе рәисе Әгъзәм Гобайдуллин Ознакай районының үсү төзекләндерү буенча республика федераль программаларда актив катнашуын ассызыклады. Республикабызның социаль үсешенә үзләренә бик зур эшкә тәэсир бит инде сез. Республикада нинди генә чаралар булмасын, нинди генә эшләр башкармыйк, сез иң беренче булып үзегез шушы чараларда актив катнашасыз. Алга таба катнашучылар Сукайышта ил иминлеге өчен көрәштә һәлак булган батыр егетләр истәлегенә куелган һәйкәлләргә чәчәкләр салдылар. Казан кунагына Ознакай шәһәрендә заманча ачык бассейнны, яңа төзелгән ЗАГС бүлеген, яшьләр үзәген күрсәттеләр һәм аларның эшчәнлекләре белән таныштырдылар. Эльмира Шәрифуллина, Рөстәм Әкбәров, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Республика клиник онкологик диспансерның Әлмәттәге филиалында паллиатив ярдәмгә мохтаҗ булган онкология авырулы пациентларның волонтерлары һәм туганнары өчен мәгълүмати семинар узды. Аның максаты авыруның соңгы чигенә җиткәннәрнең хәлен җиңеләйтү һәм иң мөһиме пациентларга алар ялгыз түгеллеген аңлату. Это качественное сбалансированное питание. Беренче булып медицина фәннәре кандидаты һәм Казан дәүләт медицина университетының медицина хукукы һәм тарихы кафедрасы доценты Игорь Максимов чыгыш ясады. Ул паллиатив ярдәм күрсәтүдә пациент тирәлегенең мөһим роле хакында сөйләде. Онкология диагнозы куелган авыруларның ихтыяҗлары һәм алар белән эшләү үзенчәлекләре турында Әлмәт онкологик үзәгенең паллиатив медицина ярдәме стационар бүлеге мөдире Рөстәм Газизов сөйләде. Аның сүзләренчә, авыруы соңгы стадиядә җиткән авыруларның тәннәре бозылмавына юл куймау мөһим. Авыз куышлыгы, чәчләрнең карап торуны әйткәндә юк. Бу юнәлештә төрле заманча чаралар ярдәм итәргә мөмкин. Мисал өчен махсус ятаклар, аларны онкодиспансер аша алырга була.
когда у пациента неблагоприятный прогноз, очень важно как раз-таки то, как за ним смотрят и то, как его обезболивают и так далее. Поэтому родственники очень часто сами отзываются. Мы, в свою очередь, также всегда помогаем. То есть у нас выездная паллиативная служба, есть круглосуточное стационарное отделение паллиативное, кстати, единственное по Республике Татарстан для онкологических пациентов. Но иногда родственники пациента сами хотят, чтобы пациент, например, умирал дома и хотят качественно оказать какую-то помощь своим близким. Как раз этому мы обучаем. Ауруларның туклану үзенчәлекләре хакында да кызыклы лекциялар булды. Диетолог һәм нутрициолог Римма Ермосина онкологик ауруларның ашау рационы буенча үз тәкъдимнәре белән уртаклашты. Филиал җитәкчелеге монда очрашуның дәвамы баруын билгеләп үтте. Аның графигы белән онкологик үзәкнең социаль челтәрдәге рәсми аккаунтында белергә була. Паллиатив ярдәмгә мохтаҗ пациентларның якыннары һәм туганнары иң беренче чиратта собыр була белергә тиешләр. Бу хакта белгечләр әледән-әле искәртеп торды. Рәдифә Нугманова, Дамир Курбанов, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Россия Ішкі эшләр министрлыгының җинаятьчеләрне эзләү баш идарәсе хезмәткәрләре Татарстандагы коллегалары белән берлектә Бөек Ватан сугышы ветераннарының сирәк трофей һәм бүләкләрен урлауда шикләнелгән антикварчыны тоткарлаган. Бу хакта Россия Федерациясе Ішкі эшләр министрлыгының матбугат хезмәте хәбәр итә, дип яза Татар информ агентлыгы. Антикварчы ачык чыганаклардан РСФСРның Халыклар дуслыгы ордены белән бүләкләнгән кешеләр турында мәгълүмат ала. Алар нигездә Татнефтьнең элеккеге хезмәткәрләре. Бу сирәк бүләкне әле 1990 еллар башында ук алганнар. Антикварчы аларга яки якын туганнарына мөрәҗәгать итә, үзен мәкалә өчен мәгълүмат җыючы, журналист яки музей хезмәткәре дип таныштыра. Бүләкләрне күрсәтүне сорый һәм уңайлы вакыт табып, оригиналны аңа охшаш күчермәсенә алыштыра. Урланган бүләкләрне социаль челтәр аша 200 мең сумнан башлап коллекционерларга сата. Нәкъ шул схема буенча Бөек Ватан сугышы ветераннары һәм хәрби хәрәкәтләрдә катнашучылар, махсус хәрби операциядә катнашучыларның бүләкләрен дә урлый. Тентү вакытында 43 бүләк һәм антиквар корал, шул исәптән атуга яраклы 1874 елгы үрнәктәге француз винтовкасы тартып алына. Әлеге фактлар буенча җинаять эше кузгатыла. Берсе урлап байырга тырышса, икенчеләре үткәнебезнең мирасын киләчәк буынга бирү турында кайгыртулы. Ознакай районында төбәкне өйрәнү музеена бронза гасырына караучы экспонатлар тапшырылды. Археологлар бүләк иткән коллекция уникаль әһәмияткә ия һәм тарихны яңа яктан ача. Бу табышлар әлеге территориядә борынгы заманнардан бирле яшәеш булганын раслый. Әлеге уникаль дип саналган экспонатлар районыбызның югары Стәрле авылы җирлегендә узган елны табыла. Биредә Казан Мәдәни институты кафедрасы җитәкчесе Диана Фәйзуллина җитәкчелегендәге яшь археологлар төркеме казу эшләре алып баралар. Алар эзләнүе белән җирлегебездә 1600-дән артык тарихи әһәмияткә ия булган табылдык табыла. Действительно уникальная коллекция, потому что, представляете, это эпоха расцвета древнего Египта. Да, и это, в общем-то, такая интересная фишка, которой можно и туристов сюда заманить, тем более, что внутренний туризм у нас очень активно развивается, краеведческие музеи у нас очень интересные. Экспонатларның күбесе бронза эрасына карый. Музейга тапшырылган алтын йөгертелгән бизәнү әйберләре дә кыйммәте ягыннан аеруча зур. Шушы экспонатларыбызның бу елны, ләки киләсе елның башында безнең музейыбызның күргәзмәсендә карый алачаксыз. Әлеге вакыйга чыннан да тарихи яктан мөһим. Ул җирлегебезнең никадәр бай һәм әле ачылып бетмәгән серле булуын күрсәтә. Илмир Шәрифуллин, Рөстәм Акбаров, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Башка темаларга. Быел Әлмәтебез шәһәр статусын алуга 70 ел. Калабызда футбол үсә башлаган мизгелдән бүгенгәчә дә 7 ел узган. Без футбол тарихының чордашы булган, уенчыдан башлап тренерга кадәр юл узган Юрий Полежаев белән аралашып кайттык. Бөтен гомерен футболга багышлаган остаз бүген дә яшь буынны спортка, гомумән сәламәт яшәү рәвешенә гашык иттерә. Футбол буенча спорт мәктәбе тренеры, югары категорияле инструктор-методист, Татарстан Республикасының физик культура һәм спорт отличнигы Юрий Полежаев бөтен гомерен футболга багышлый. В 60 лет, наверное, я пришел в школу сюда, в 12 лет на стадион записываться в хоккей или на хоккей, но там тренировок не было, и мы зашли в это здание, вот
маленькое, которое оно было единственное здание, вот это маленькое во всем городе, где тренировались. Ну, там шла тренировка юношей, буровик. Вот мы зашли 6 человек туда, меня одного оставили. Юрий Полежаев сүзләренчә, дистә еллар электә тамашачылар да була, кызыклы ярышлар да уза, кунакка танылган футболчылар да килә. К нам приезжали сюда «Зенит» ленинградский, чемпион России приезжали. Это в 1984 году. Приезжала сборная ветеранов Советского Союза во главе, как правильно сказать, Хусаинова, Галимзян, как его. Это наш, как бы, народ пришел, потому что он из татарин. Вот такой вот посмотреть. Ну, он хороший футболист, заслуженный мастер спорта приезжали. Тренер буларак героебыз балаларда дисциплинаны үстерә. Спортчылар тәрбияләгән вакытта остаз иң беренче чиратта кешелекле булырга өйрәтә. Вот я тренировал мальчиков на протяжении 12 лет, 2003 года рождения. Вот. Тренировал, я скажу, успешно. Мы с этим возрастом, с этим мальчиком ездили в Москву со «Спартаком» играть, объехали всю Россию. Вот, и кубки, и первенства, и зоны Поволжья призеры были. В общем, довольно-таки хорошие были. Быел илебездә укытучы һәм остаз елы. Киләсе чыгарылышларыбызда белемнәре белән бүлешүче, калабызның лаеклы шәхесләре белән таныштыруыбызны дәвам итәчәкбез. Табиблар тәнне дәваласа, этләр җанны дәваларга сәләтле. Калабызда токымлы эт асраучыларның күбесе әнә шул фикердә. Алар белән безнең иҗат төркеменә ялларда очрашу насыйп булды. Шимбә көнне Әлмәттә этләр күргәзмәсе үтте. Мондый күргәзмәләр дуслар һәм фикердәшләр өчен очрашу урыны. Анда һәркем тәҗрибәсе белән уртаклаша һәм дүрт аяклы дустының казанышлары белән мактана ала. Регина Фәләхова күргәзмәгә эте Моника белән килгән. Токымлы дусты гаиләдә күптән түгел генә 5 ай элек барлыкка килгән. Шулай итеп, Регина балачактагы хыялын тормышка ашырган. Акита Ину токымлы макмай Япониядә мисал өчен тугрылык символы санала. Готовилась к появлению собаки год. Много читала про эту породу. И знаете, со многим согласна, со многим нет. Конечно, она игривая, она очень улыбчивая порода. Рекомендую, господа. Правда, она очень удобная дома, то есть на улице игривая, а дома такая она спящая, такая плюшка. В общем, это удобно, мне кажется. Әлмәт шәһәр кинология клубы җитәкчесе Эдуард Ибраһимов сүзләренчә, җаваплы эт хуҗасы булу даими кайгыртуга әзер булу дигән сүз. 1977 елда нигез салынган әлеге клуб 100дән артык токымлы эт хуҗаларын берләштерә. Бүген этләр күргәзмәсе уза торган әлеге мәйданчык калабыздан бердән-бер. Әгәрчә безнең Әлмәттә кинологлар клубы узган гасырның 70нче елларында ук оешкан булса да, бүген әле хәл ителәсе мәсьәләләр байтак. Начиная с 70-х годов у нас были ряд площадок в городе. Это было ЗАГАИ, сейчас где находится трассовые рота, в парке городском. Потом была площадка в Комсомольском парке. Это еще 70-е, 80-е годы. Потом площадка была вот здесь через речку, спортивная площадка. Но это на данный момент единственная площадка, которая в городе есть. Но планируется тоже строить это на Зарипова там, но на все нужно время. Күргәзмәдә Әлмәттән генә түгел, Бөгелмә, Лениногорск, Казан, Ярчалы һәм Башкортстан Республикасы шәһәрләреннән 100дән артык эт катнашты. Мондый күргәзмәләр уртак үсеш һәм аралашу өчен кирәк дип саны оештыручылар һәм катнашучылар. У нас основа – это прежде всего стандарты ФЦИ. Насколько собака отвечает именно стандарту данной породы. Насколько отличает ее психика, как она двигается, как она представлена. Мы оценим также ее не только по красоте, но по ее выставочному темпераменту. Рәдифә Нугманова, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Әлегә шулар, Миллина Хәсәншина һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова сезнең белән сау булашабыз. Исән-имин булыгыз.